Qozanda яш язучыларның иделем акчарлыгы бәйгесенең 3нче туры бара. Быел бәйге 20нче тапкыр оештырылды. Онда Татарстан, Башкортстан һәм Киров өлкәсеннән яш авторлар үзләренең әсәрләрен тәкъдим итте. Бу хакта Татар-информ агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Танылган язучылар, шагыйрьләр, әдәбият белгечләреннән торган жюри уңай дип табылган әсәрләрне сайлап алды. 3нче этапта катнашу өчен 43 автор чакырылды. Алар өчен осталык дәресләре, язучылар, иделем акчарлыгы бәйгесендә алдагы елларда җиңеп чыккан яшьләр, татар басмалары вәкилләре белән очрашулар, әңгәмәләр үткәрелә. Соңгы турда катнашкан конкурсантларның әсәрләре иделем акчарлыгы дип исемләнгән җыентыкта басылып чыга. Әлеге бәйге һәрбер катнашучыга иҗади канатлар бирә, инде канатларын ныгыта дип әйтәсе килә, чөнки әдәбият, иҗат белән кызыксынган һәр кеше, һәр катнашучы монда килгәч инде бу бәйгедән аерыла алмый, чөнки язучылар белән, жюри әгъзалары белән, албат әдипләр белән очрашу, үзеңнең әсәрләрең хакында аларның саллы фикерләрен ишетү, бу бик зур әһәмияткә ия һәрбер катнашучы өчен миңа калса.